Хөрмәтле подписчикларыбыз, бүген Яшел Үзәндә Сабантуй. Һәм дә инде монда булган матур чараларны безнең социаль челтәрләрдән карап барыгыз. Без сезнең өчен эшлибез. Милли бәйрәмебез Сабантуй мөбарәк булсын! Кичә Норлат Сабантуеннан арып кайткан, әмма дә ләкин бәхетле Хөршидәбез рәхәтләнеп Кама өйдә Яшел Үзән Сабантуенда. Нәрсә пешерәсез, Хөршидә? Мин бүген токмач кисү буенча мастер-класс күрсәтәм. Менә бит субханалла, машалла. Кызлар, бәйрәмнәр белән сезне! Нәрсәләр күрсәтәсез, нәрсәләр белән сыйлыйсыз? Билгеле инде, Сабантуй булгач кунакларны шырданның катыгы белән сыйларга дип килдек әле. Әлбәттә инде милли ризыкларыбыз белән каршы алачакбыз. Рәхмәт, кызлар. В этом доме проходили съемки художественного полнометражного фильма по пьесе нашего драматурга Зульфата Хакима. Внутри дома у нас идет съемка фильма.